Жырлый белмәгән кеше сызгырып йөрер, ә ул менә дигән әйттереп җырлый. Халык та шуны белә. Аның тавышына үлеп бетеп гашыйклар. Чынлап та барсы да әле болай гына җиңел бармый бит. 14 яшендә ул аягыннан кала. Бик нык авырый, яңадан йөрергә өйрәнә. Ләкин җырчы булу хыялы һәр вакытта да күңелендә яши. Әти-әнисен ризалаштырып, әлеге ханым җырчы булып китә. Бүген бар тамашачы аның җырлавына соклана. Чынлап та тавышы шундый шул, халыкчан. Һәм әлеге халыкчан җырчы бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә әзер. Серләрен ачармы? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген бездә кунакта эстрадабызның танылган җырчысы Лизидә Госман. Хәерле көн, кадерле кунагыбыз. Исәнмесез, Ильяс. Хәерле көннәр. Сезнең сәхнәгә юлыгызны урау юллар диләр, Лизидә ханым. Чөнки барсы да җиңел генә бирелмәгән бугай. Нинди юл булды бу? Чынлап та мин сәхнәгә урау юллар аша чыктым. Ничектер кыен дип, авыр дип әйтә алмыйм инде тормыш юлым белән, ләкин менә шушы сәхнәгә чыгу, җырчы булу әзрәк соңга калынды. Чөнки бәлки үзем дә инде төп максатны соңрак калдырганмындыр, ышанычым булмаганмыдыр. Иң беренче үземнән тора бит инде. Бераз гына теге җитлеге бетмәгәнсездер инде, өлгереп. Өлгереп бетмәдем. Чынлап та балачактан хыяллансам да, менә бу хыялымны менә укып бетергәч сразу тормышка ашырып булмады. Ни өчен дигәндә, әле әти-әнине әзерлисе бар иде, алар да бераз каршылык күрсәттеләр. Аннан соң инде үземнең дә ышанычым бик ныклы булмагандыр, күрәсең, шуңа күрә соңрак калынып килде. Барып чыгармы икән дигән сыман инде сорау булган. Беренче инде һөнәремне укытучылык буенча алырга туры килде, югары уку йортын укытучы буларак бетердем. Аннан соң Алабуга культура агарту училищесын бетердем. Менә шулай әкрен-әкрен инде башта укытучы булып эшләдем 5 ел. Менә ничектер һәр эшләгән җиремдә үземне таба алмадым. Ничектер йөрәк теге риза түгел. Үземнең урыным түгел. Юк, минеке түгел бу дигән. Минеке түгел, шулай итеп. Дәрестә дә шулай. Һәр дәрес минем җырга кайтып кала иде, җырлату белән бетерә иде балаларны. Һәр көнне җырлата идем менә. Ничектер үземне шул җырчы юлы буенча барганмындыр инде. Аннан соң Юлдаш газетасына, редакциясенә эшкә кердем. Анда инде шулай ук кайта идем дә, корректорда булып эшләдем, тәрҗемәче дә булып эшләдем. Бер вакытта һәм кайтам да инде, мин әйтәм, минем эш түгел. Минеке түгел дип инде утырасым килми. Данлыклы Юлдаш гәзитендә дә сез үзегезне таба алмадыгыз. Юк, анда да теге яратып эшлим мин аны, ләкин үз күңелем, үз урыным түгел. Хәтта кайтып җылаган вакытларым да бар иде. Шулай ук моны Кирәкми, рәхәт түгел дип инде. Менә шул елларда инде минем ниндидер тапшыру булды. Телевидениедә без редакция белән, тагын кайсыдыр редакциялар ярышырга бардык, җырлыйк әле тапшыруына. Һәм мин анда беренче урын алдым ул тапшыруда. Мин ничектер күптән көткән нәрсәмне, менә теләгемне шунда тормышка ашырасы килү теләге кузгалды. Һәм мин инде шул көннән башлап үзгәрә башладым. Һәм инде җырлар яздырырга керештем. Җырлар, анда инде танылган Шәмсия апа Җиһангирова, Илгиз Закировларга мөрәҗәгать итә башладым. Фәрит абый Хатыповка бардым инде, менә җырлап күрсәттем, халык җырларын җырлап күрсәттем. Алар миңа менә юнәлеш бирделәр. Әйдә, җырлап кара, сиңа җырларга кирәк дип. Менә шуннан башланды, инде тамашачылар каршында хотя бы теге банкетларда җырлыйм дип инде сразу сәхнәгә чыгып булмый бит инде. Шуңа инде мин алып баручы буларак банкетларда җырлый башладым. Үзем дә алып баручы буларак тамада булып башладым беренче елымны. Бу миңа нәрсәгә булышты бу эш, менә тамашачылар белән контакт табырга, сөйләшергә, якын ара сөйләшү мөмкинлеген бирде. Һәм дә инде җырлау мөмкинлеген бирде. Республика булса да, анда җырлап рәхәтләнеп кайта идем мин. Менә шулай итеп башланып китте шушы сәхнәгә тәүге адымнар. Әле аңарчы теге иң беренче зур сәхнәгә чыкканчы шактый гына җырларым тупланды, репертуарым тупланды. Беренче җырларым ишетелә башлады радиоларга. Беренче җырларымны бирдем, Шәмсия апа Җиһангирова җырын бирдем, мин Китмә әләнкәй дигән. Менә шулай итеп әкрен-әкрен мин инде сәхнәгә якынайдым. Һәм дә 2015 елны беренче тапкыр үземнең сольный концертым белән сәхнәгә чыктым. Ничек килеп чыккан бит?
Яршалы сәхнәсендә Китаптагы теге матур финал, нәкъ фильмнардагы эше булган gibi Зида ханым. Менә әйтәләр бит, уңыш елмая торган кешеләр бар диләр. Уңыш дигәненә ышанасызмы сез? Үзегезне уңыш елмаючан кешегә саныйсызмы? Шунысын да сорыйм әле. Бар шундый уңышлы кешеләр, везущий дип әйтәләр русча бит инде. Ләкин мин үземне андый менә уңышлы кеше дип санамыйм үземне. Моның өчен миңа бик күп тырышырга кирәк. Миңа хәтта теге лотерея билетлары ниләр, шундый нәрсәләр гомердә отканым юк. Чыкмый яхшы. Чыкмый. Алай җиңел генә миңа бернинде җиңел генә бирелми. Бу бәлки яхшыдадыр. Бу яхшы да, чөнки тиз генә бирелгән уңышның кадере булмый, тәме булмый, рәхәте булмый. Аннан син рәхәтлек алмыйсың. Сезнең тормышыгызда хайран гына көтелмәгән хәлләр дә булган бугай. Шуларны иң көтелмәгәне турында сөйләп китегез әле, Зида ханым. Көтелмәгән хәлләр бик күп була инде, ул очрап тора. Мин үзем дә теге тик тора торган кеше түгел, актив кеше, шуңа күрә үз башына эзли дип әйтәләр бит инде. Үзем дә шундыйрак кешедер инде бәлки. Күп кенә кызыклы хәлләрдә, көтелмәгән хәлләрдә очрый, авыр очракларда була. Иң теге үземне куркыткан, көтелмәгән очрак менә самолетта булды. Самолетта очканда булды. Нинди хәл иде ул? Мин аңарчы инде бер 4-5 тапкыр самолетта очканым бар иде, ләкин узган ел Санкт-Петербургта мине чакырдылар татар телләре атналыгына. Монда җырларга чакырдылар. Менә шуннан кайтканда яхшы гына бардым. Кайтканда инде һава торышы бик начар үзгәрде. Һәм Казан үстеннән ярты сәгать безнең самолет торамыйча очып йөрде инде. Башка әллә нәрсәләр килде менә шул вакытта. Очып киткәндә китте ул. Менә төш алмады, утыра алмады. Казанга утыра алмады. Курку кичтә булды. Менә шул куркудан чыгып инде алга таба дәвам итсәк, тапшыруыбызны 14 яшегездә сез бик нык авыргансыз икән. Бик нык. Һәм тулайым әйткәндә яңадан йөрергә өйрәнгәнсез. Бу иң кыен чаклар булдымы сезнең өчен? Менә бу тапшыруда беренче тапкыр әйтәм бу турыда. Мин әле бер кайда да интервьюда биргәндә дә әйткәнем юк иде. Менә әле минем яшүсмер чорымда, 14 яшемдә мин инде саулыкның иң мөһим, иң кирәк әйберлеген аңладым. Менә бәлки шуннан соң да мин язмышымда нинди генә мәшәкатьләр монда, каршылыклар, нәрсә дә очраса да, саулык булса, барысын да җиңеп була. Бары тик менә шул саулык кирәк икәнлеген аңладым. Чынлап та миңа зур гына операция булды, 14 яшемдә аягыма булды. Һәм инде кыш көне кирдем, мин бик чаңгы шуырга ярата идем. Башта теге чаңгы шуганнан мускулларым гына авырта дип уйладым инде. Аннан соң минем аякларга бик катлаулы диагноз куйдылар һәм операция булды, 4 сәгатькә якын операция булды. Һәм миңа инде 1 ай шушы операциядан соң тернәкләнергә кирәк булды, йөрергә өйрәнергә кирәк булды. Инде хирург әйтте, миңа операция ясаган хирург әйтте, син бик көчле кеше буласың диде. Чөнки ник дигәндә, мондый диагноз белән тиз генә йөреп булмый, 2 айсыз йөреп булмый дип. Мин инде тырышып, тырмашып, шул очрак үземнең тырышлыгым белән менә шулай тиз аякка бастым. Нәрсәдер мин инде классташларым янына кайтасым килде, концерт буласы иде безнең 8 мартта, шунда җырлыйсым килде. Шуны уйлап, менә стимул куеп, үземә максат куеп, шулай терелеп кайттым. Җырчы булу турында сөйләп киткәндә, сез инде әйттегез, әти-әниегез сезнең җырчы булуыгызга каршы була. Бу миңа калса күп гаиләләрдә, күп балаларның хыялларын җимерә торган каршылыктыр. Бигрәк тә безнең милләтебездә әлегә җырчылык, артистлык ул бары тормыш түгел инде дигән фикер яшәп килә. Менә үз чорыгызда әти-әниегезнең әлеге карашын җиңеп, аларны күндереп, ничек җырчы була алдыгыз? Һәм гомумән шушындый каршылыкка очраган балаларга дип әйтик, нинди киңәш бирерсез? Чынлап та әти-әни теге каршы дип бик каты, менә син шулай булма, булай булма дип әйтмәделәр алар. Шулай да инде сөйләшүдән, менә теләкләрдән, сөйләшкәннән чыгып бит инде нәтиҗә ясыйсың. Минем инде әни күбрәк әйтә иде. Инде җырчыларның гаиләләре булмый, ничектер гаиләдә чынлап та әзрәк буласың бит инде. Гастрольләрдә озак йөрергә туры килә. Шуңа күрә шундый сүзләр әйткәч, инде мин ничектер беренче укытучылык һөнәрен сайладым бит инде.
Былай гаиләбездә, менә без 5 бала үстек, мин төпчек идем, барыбыз да җырлый идек. Минем абый, минем олы апа бик матур җырлый, ул да җырчыга булырга талпынып карады. Аннан соң абыем, миннән олырак абыем, менә Казанда яшәүче, бик матур җырлый ул, моңлы җырлый, көчле җырлый. Ләкин ул да китмәде сәхнә юлыннан инде. Мин инде барыбер барлык бәйрәмнәр теге җырлау белән үрелеп баргач, инде мин әйтәм, гаиләдә барыбер чыгам, барыбер мин булса да чыгыйм дип, шундый соңларак булса да инде чыгарга уйладым. Күңел кушканны йөрәк барыбер үзенекен итә икән дигән фикергә килдегезме? Һәм менә шул тормышка ашыру дигәннән, балаларга киңәш дигәннән әйтәсем килә. Һәр кеше үзенең үз башы булырга тиеш, үзенең хыялы булырга тиеш. Үзенең хыялын тормышка ашырмаса, кеше гомер буе үкенеп яши бит инде. Шуңа күрә нинди каршылыклар булуга очрамастан, үзенең хыялын тормышка ашырырга омтылырга кирәк. Балаларыгыз белән шуңа охшаш очрак килеп чыкмадымы? Әни минем кемдер буласым килә. Юк, кызым, ул бит төпле һөнәр түгел. Мин инде балаларга иркенлек бирдем, дөресен әйткәндә. Минем үземә дә алай теге менә шундый рамкалар куеп, кайбер балаларга әйтәләр бит, менә монда барма, моның белән уйнама, теге җиргә барма, монда барма дип. Мин бу яктан бик иркенлектә үстем. Мине әниләр андый кысан рамкаларда үстермәделәр. Аңа карап мин теге тәртипсез дә булып, тәртип бузып та үсмәдем. Һәм инде балаларымны да шулайрак үстердем. Ләкин аны теге әзрәк контрольдә тотасың бит инде. Бу кемнәр белән дуслаша, читтән генә карыйсың. Булай инде рамкаларга кысасың икән, балаларны да, аларның хыялларын, теләкләрен ишетмисең икән, син беренчедән аларга дошман буласың. Икенчедән инде аларның теге үзләренең тормышта юл табуларына шик куясың дигән сүз. Шуңа күрә инде мин алай кысылмадым балаларыма. Димәк, шулай да хыялларны чынга ашуына, нәкъ менә сезне җырлый гали тапшыруын җиңеп чыккан сыман бер очрак кирәк. Әйе, бәлки шулайдыр, әйе. Бер вакытта да нокта куйма, хыялыңа һәр вакытта да бар. Ләкин ул очрак булмаса да, ул барыбер килеп чыгар иде. Ул хәтта иртәме соңмы? Ул тапшыру булмаса да, инде мин барыбер үземнең юлым табар идем дип уйлыйм. Бәлки безне бик шәп мәйдан, челнеж бәйгесе аша чыгар идегез, кем белә. Әйе. Хәзер бигрәк тә күп бит әле андый. Минем әле ул вакытта, мин яшьрәк вакытта дип әйтик инде, андый очраклар юк иде, андый тапшырулар юк иде. Хәзер мөмкинлекләр бик күп. Мөмкинлекләр, теләген тормышка ашыручы кешеләргә зур мөмкинлекләр бар хәзер. Әйдәгез, шушы шәйләр эчеп утырган арада бер матур җырыгызны да башкарып китмәсезме безнең тамашачыларыбыз хозурына? Автор башкаручы, Аксубай якларында яшәп иҗат итүче Җәлил Насыбуллин бүләк итте бу җырны. Ак чәчкәләр өзмә дисең дип атала. Рәхим итегез. Шуны җырлап алыйк әле. Уянамда сине искә алам, Күндә төшләремә керәсең, язмышымның ак канаты итеп, килә сине генә күрәсем, ак чәчкәләр миңа үзмә дисең матур гөлләрдә, сине генә үзлеп яратканны, белми берәү дә. Ак чәчкәләр миңа үзмә дисең матур гөлләрдә, сине генә үзлеп яратканны, белми берәү дә. Рәхмәт сезгә. Без инде Изидә Госманның иҗатындагы иң матур җырларны тыңлап, реклама карап узыйк әле. Шәйләр ишетеп инде без Изидә Госман белән әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә күчәбез. Изидә ханым, кешенең язмыш дигәне бар бит инде. Шул язмыш дигәнгә ышанасызмы сез? Язмышка ышанам, әйе. Үзгәртеп тә булмый диләр инде аны. Яки инде үзгәртеп тә була диләр. Шулай да язмыштан узмыш бармы соң? Менә язмышны үзең язасың диләр инде. Күп кеше әйтә, язмышны үзең язасың диләр. Ләкин шулай да язмышны теге үзгәртүгә бик ышанмыйм мин. Чөнки күп кай вакытта менә күп генә тырышсаң да язмышны үзгәртеп булмый.
Менә Үз вакыты белән килә барысы да. Чынлап та кемдер әйтә, язмышны 180 градуска үзгәрттем, шуныдыр эшләдем. Гомумән аны буламы соң 180-гә яки 90 градуска үзгәртеп? Гафу итегез. Бәлки инде буладыр кайбер кешеләрдә. Моның өчен бик җиңел уйларга кирәк дип әйтим инде. 180 градуска үзгәртеп булмыйдыр, ләкин әз генә язмышны бурып буладыр. Ләкин ул алдан язылып куелган үзгәреш килеп чыга бит инде. Әйе, алдан язылып куелган дип уйлыйм. Менә еллар үткән саен мин аның инде яшь арткан саен шулай икәненә ышанам. Яшь вакытта, яшьрәк вакытта, яшүсмер вакытта ул менә үзгәртәм дип уйлыйсың, әйтәм дип уйлыйсың, ләкин үз вакыты белән килә барысы да. Барамы бара, яшьлектә шулай. Сезнең язмышыгыз ул нинди? Сез язмышыгыздан канәгатьме? Язмышымнан бик канәгать. Менә бәлки минем дә язмышымны шул үзгәртү 180 үк булмаса да үзгәрттем бит инде. 45-кә булса да. Әйе, язмышны үзгәрттем, ләкин ул минем хыялдагы язмыш бәлки шуңа борылды. Шуңа күрә ул барыбер язылган дигән сүз бит инде. Үземнең хыялдагы планлаштырылган язмыш. Шуңа күрә миңа бәлки кагыладыр бу. Буш вакытыгызда китаплар укырга яратасыз икән, без шуны белдек. Яраткан китабыгыз нинди китап бит әле? Данлыклы Аяз Гыйләҗевнең 3 аршын җир повесте. Бу әсәр инде белгәнебезчә туган җиргә мәхәббәт, туган җиргә бәйлелек турында. Гомумән, аның геройлары шул ук Мирүәли белән уртаклыгыгызны табасызмы? Һәм Изидә Госман туган җирен яратып яшиме? Аңа бәйлеме ул? Чынлап та, менә беренче җөмләгездән әйтәсе килә, китаплар укый идем. Хәзерге вакытта кызганычка каршы вакыт бик җитми. Хәзер инде укысам да мин алданрак инде укыдым, үскәндә, бала чактан шушы классик әсәрләрне, бөтен әсәрләрне укып бетердем дияргә була. Бик яратып укыдым. 3 аршын җир инде ул. Мин аны менә тәкъдим итәр идем яшь буынга, хәзер әле укымаган, белмәгән яшь буынга. Чөнки ник дигәндә ул туган илне ярату кала бит инде мәгънәсе. Кайда гына йөрсә дә, кеше кая гына нинди генә дәрәҗәләргә йөрсә дә, шул 3 аршын җир аны хәл итә бит инде. Хәзер күбрәк газеталарны, интернетны карыйбыз һәм күбрәк инде мотивация бирә торган кешенең үсешенә, бу дөньяда урыныңны табырга ярдәм итә торган шундый әсәрләрне күбрәк укыйбыз инде. Һәм яшьләр дә күбрәк шундый әсәрләрне укыйдыр дип уйлыйм мин хәзер вакытта инде. Чөнки тормыш ритмы үзгәрә, тормыш үзгәрә. Кызганычка каршы менә шундый. Зур романнар, әсәрләрне инде укырга бик вакытым калмый, дөресен әйтергә кирәк. Шулай да сез укырга ярата торган кеше. Әйе, укырга яратам. Вакытым булса, инде укырга яратам. Теге ял иткәндә, гастрольләрдә вакытта кай вакыт инде укыйбыз. Ләкин теге менә мондый тормыш көнкүреш вакытында инде сирәгрәкләгән, кызганычка каршы. Туган җирегезгә еш әйләнеп кайтасызмы? Туган җирегезне яратасызмы шулай сорыйк? Туган җирне бик яратам. Кем яратмый инде? Әйе, кем яратмый. Менә хәзер кыш көне инде безнең йортыбыз авылда, йортыбыз кызганычка каршы бикле. Минем әним Яршаллы шәһәрендә яши. Ләкин җәй көне инде атна саеннан да кайтабыз. Ләкин туган нигезен бөтер исәбе ул гомумән юк. Һәр атна саен кайтабыз, анда умарталар тотабыз, урманга кайтабыз, менә табигать ул миңа илһам бирә, менә җырларга көч бирә, табигатьтә ял итү җаныма рәхәтлек бирә. Изидә ханым, һәрбер артист өчен дә инде ул иң зур мактау халык мәхәббәтен яулаудыр. Халык мәхәббәтенә лаек булу. Сезнең аңлавымча халык бик ярата. Чөнки кайсы гына концертыгызга бармагыз, нәкъ тә менә безнең ишеләр, гади халык кешеләр шундый яратып тыңлап утыра сезне. Гомумән, халык мәхәббәтенә ия булу җиңелме ул? Һәм ия булгач, артист кеше бәхетле була дигән сүзме? Мин инде уйлыйм, барлык җырчының да ул иң зур бәхете ул халык мәхәббәтен яулау. Чөнки инде синең нинди генә дәрәҗәләрең, дәрәҗәле исем булып та, нинди генә алдынгы теге дәрәҗәле исемнәр булса да, халык яратмый икән, синең җырларыңны җырламый икән, тыңламый икән, концертыңа йөрми икән. Бу инде нәрсәгә андый мәхәббәт? Бу иң зур дәрәҗә, иң зур бәхет халыкның мәхәббәтен яулау. Менә шуның өстендә эшлим. Чынлап та авылларда иң беренче мин авылларда башладым. Хәзердә авылларда, шәһәрдә куйсам да, бер көн авылда булсам, икенче көнне шәһәрдә, районда куярга мөмкин. Чөнки иң моңлы халык, иң гади, иң чиста күңелле халык авылда яши.
Сезнең тамашачыгыз ул нинди? Һәм иң көтелмәгән нинди сюрпризлар булды ул тамашачылардан концерт вакытында дип әйтик. Тамашачым, минем халык әйткәнегезчә җырларым халыкчан. Халык тиз өйрәнеп кала торган җырлар минем күбрәк. Шуңа күрә инде минем гади халык күбрәк концертларымда нәрсә әйтим. Минем тавышым опера җырчы, теге академический тавыш түгел, академик тавыш түгел, халыкчан. Моңлы җырларны яратам, халык җырларын яратам. Шуңа күрә инде шул гади халык үзем гомумән барлык яшьләрдә утыра. Бар минем репертуарда теге заманча җырларда сирәк проблемалы җырларым да бар. Андый язмышлы кешеләрдә булырга мөмкин, андый язмышлы кешеләрдә бар. Гомумән менә социаль челтәрләрдән хәзер күрәбез бит инде, аралашабыз. Концертларда гына түгел, социаль челтәрләрдә дә халык белән аларның менә фикерләрен белер өчен мин инде җырларымны куйгалыйм, яңа җырларымны да куям, җырлап та күрсәтәм. Әгәр дә халыкка ошый икән, күп тавышлар җыя икән, менә сүзләр язалар икән, мин инде ул җырны чыгарам. Uyanam da seni iske alam, düşlerime günde küresün, yazmışımın par kanatı yitir, seni günne ile küresün. Ak şeşkeler min ağzıma düşsün, üzme düşsün mahtur güllerde. Düşünü küp kirek mi diler, yanda bulsan barı şu jider. Güngelimni sağışlarga salıp, ümitimni üzüp sin gitme. Шулык мәхәббәт, сихри көч дип әйтик, тамашачыдан килгән көч. Алар барысы да бер караганда башка дөнья барлыгына ишарә ясый. Күпләр шушы сихри көч һәм башка дөнья барлыгына ышанмый бит Изида ханым. Сез ышанасызмы? Әлбәттә, Магия Аллаһ Тәгаләгә бик ышанам. Ниндидер сихри көч безне идара итүче шундый көч барлыгына ышанам. Һәм дә үземнең инде тормышта, тәҗрибәдә, тормышта очраган хәлләргә таянып, шундый сихри магия дип әйтик инде. Шундый нәрсәләр барлыгына да ышанганым бар, очраганы бар тормышта шундый хәлләр, маҗаралы хәлләргә дә очраганым бар. Куркуны җиңгән генә батыр була дигән сүз бар. Сез куркасызмы? Гомумән мин тормышта андый куркак кеше дип әйтмәс идем. Әйткәнемчә мин сезгә менә сөйләп киттем, шушы авырудан соң, инде мин бала чактан дип әйтим, үсмер вакыттан кеше бер нинди авырлык алдында да сау була икән, сау сәламәт була икән, аның яшәргә көче, дәрте була икән, ул бер нинди андый авырлыкларга гына баш ияргә тиеш түгел, паникага бирелергә тиеш түгел. Менә мин дә алай куркам дип, теге җибеп, паникага бирелә торган кеше түгел. Һәм авырлыклар да очрый, ләкин инде авырлыкларны җиңәргә тырышам. Гомумән инде ул хыялына ирешкән кеше үзе үк батыр кеше буладыр. Батырлык сорый һәм дә инде хыялыңның ныклыгы, инде ничек дип әйтим, ышаныч кирәк һәм дә күңелең күтәренкелеге кирәк. Дәрт дип әйтәләр миннән, дәрт дарман кирәк дип әйтәләрме? Менә шундый нәрсә дә кирәк. Төшенкелеккә бирелү иң зур гөнаһларның берсе, димәк, сез төшенкелеккә бирелмисез. Әлбәттә була, менә сәнгать кешеләре, театрдагы кешеләр бит инде, аннан соң сәхнәдәге кешеләр, җырчылар, без бит инде нечкә күңелле халык. Хисле халык. Безне менә бер генә сүздә канатландыра, канатлар үстерә.
бер генә сүздә, кыек сүздә инде безнең канатларны төшерергә мөмкин. Кисеп атла дигән. Кисеп атырга мөмкин. Шуңа күрә була күңел төшенкелекләре, ләкин анда инде үзеңне кулга алырга кирәк, өйрәнергә кирәк. Әгәр дә сезнең кулыгызга тылсымлы таяк бирелеп, барысында чиста биттән башлау мөмкинлеге туса, нидән башларсыз? Әлбәттә, мин иртәрәк алай дисәң дә менә алай дип әйтергә дә ярамый, чөнки мин үткән гомеремә беркайчан да үкенмим. Чөнки минем горурлыгым булырлык. Мин яраткан иң якын кешеләрем, балаларым бар. Мин бит инде менә алдан башласам, бәлки балаларым соңрак булыр иде, мәсәлән. Алар менә шундый дәрәҗәдә булмаслар иде, бәлки аларга тәрбия җитмәгән булыр иде. Шуңа күрә алай дип әйтергә дә куркам мин. Минем барысы да үз вакытында булгандыр дип уйлыйм. Шундый нәтиҗәгә киләм инде. Әгәр дә инде чиста биттән башларга туры килсә, барыбер шушы җырны сайлар идем, барыбер сәхнәне сайлар идем, барыбер шул сәнгатьнең бер тармагыннан китәр идем минем. Барбер дә дизайнер булмаса иде ул, визажист, стилист булмаса иде, җырчы булыр иде. Алар инде әзәстеге файниләр, хобби гына булып калыр иде. Булыр иде. Шулай да барысында чиста биттән башларга теләгән чаклар еш буламы тормышыгызда? Еш булмаса да, ләкин тормыш бит инде, тормыш була. Менә шулай тәсе калган, булай буласы булган дигән вакытлар әлбәттә була инде, булганы бар. Шул хыяллар яшәтә дә бит бер уйлаганда. Җырчы кешене, иҗат кешесен бигрәк тә әйтеп киттек. Хыялланырга куркасызмы? Курыкмыйм. Хыялланасыз. Мин инде иң беренче хыял булмаса, башка нәрсә булмый. Иң беренче хыял, аны тормышка ашырмыйсаң, яшәү безне хыял яшәтәдер дип уйлыйм. Юкка гына әйтмиләр бит, чынга ашмаслык турында хыяллан. Юкса ул хыял да булмый. Бүгенге хыялыгыз нинди? Чынга ашмаслыгын беләсез, барбер хыялланасыз. Әллә чынга ашарлыкмы? Бераз гына тырышсаң. Мин инде хыяллансам, чынга ашарлыгын хыялланам, дөресен генә әйткәндә. Шулаймы? Әлбәттә, инде мин теге хыяллана алмыйм. Космонавт булам анда, кемдә булса булам, ул минем гомердә булмый бит инде. Мин үземнең мөмкинчелегемә карап, үземнең плюсларым, минусларымны уйлап, шулар турында уйлыйм инде, хыялланам. Һәм бу хыялны тормышка ашырырга максат куеп, менә шулай барам. Шундый. Киләчәкне нинди итеп күрә Изидә Госман? Киләчәктә шул сәхнәдән аерылмыйча, инде югарырак дәрәҗәгә популярлашып, халыкка танылып, минем инде барыбер әзме күпме үз тамашачым бар, минем җырларымны тыңлаучыларым бар. Шул кешеләр күбәйсен иде. Насип булсын, популярлашу. Татарстан аткызган артист, исемен алырга, шулай бит беренче максаттар. Һәрбер җырчы да хыяллана торгандыр инде. Ул хыял булмаса, аңа бит инде тырышмыйсың да. Әлбәттә, хыялланам, минем дә ул хыялым бар, ул максатым бар. Шуның өстендә эшлибез инде. Безнең тамашачыларыбызга булган теләкләрегезне дә җиткәр булсагыз иде, Изидә ханым. Хөрмәтле тамашачыларым, мин сезне бик яратам. Барлык җырларыма, шушы тамашачыларымның уй-хыялларын, максатларын кертеп, тормышта очраган барлык проблемаларны кертеп, иҗат итәргә тырышам. Шуңа күрә минем тамашачым бәхетле булсын, сау-сәламәт булсын. Шулай җырларны безнең татар телен югалтмыйча, татар телендә яңгыраган моңлы җырларыбызны саклап калсын һәм безнең җырларыбызны күбрәк тыңласын иде дигән теләктә калам. Рәхмәт сезгә, Изидә ханым, бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Особый французский стиль, шик, качество и абсолютное внимание к каждой детали одежды. Все это в Капораль. Более 15 лет Капораль шьет женскую, мужскую, казуальную и деним одежду для Европы, Азии и Индии. Теперь Капораль в России. Эксклюзивно представлен в Казань Молл по адресу Павлюхина, 91. Дөньяда нинди генә хәл булса да төшенкелеккә бирелмә. Чынлап та Изидә Госман белән ачыктан-ачык әңгәмәнең төп фикере бүген шундый булгандыр. Һәрвакыт хыялла, канатла һәм гөрләп яшә. Бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Без киләсе очрашуларга кадәр дип саулашабыз. Сау булыгыз.